Туган тел язмышы бүген кайсы гына милләтне борчымый икән. Үз ана телебезгә мәхәббәтне кичкенәдән тәрбияләү кирәклеген һәрберебез аңлый кебек. Әмма заманага сылтау итеп, күп нәрсәләрне кулдан ычкындырабыз. Балаларыбызның сөйләм теле ярлы, күбесенең теле русча ачыла дисәк тә була. Балалар арасында китап укучылар аз. Бу проблемалар киң җәмәгатьчелекне борчый бүген. Шул исәптән китапханәчеләрне дә, алар балаларны китап укуга кызыксындыруның, матур әдәбиятка мәхәббәт уятуның төрле юлларын эзли. Балаларга без бик кызыклы чаралар үткәрәбез. Төрле уен алымнары, методлар кулланып, менә бүгенге көндә аларны китапханәгә җәлеп итү өстендә эшлибез. Шулай ук без күп кенә мәктәпләргә чыгышлар белән барабыз. Анда инде балалар белән сорау алышабыз, уй фикерләрне алышабыз. Әйе, тау Мөхәммәдкә килмәсә, Мөхәммәд үзе тауга барыр дигәндәй, китапханәчеләр әлегә мәктәпләргә йөри. Чөнки балалар китапханәгә килергә атлыгып тормый. Үзәк китапханәгә 2000-нән артык укучы язылган анысы. Ләкин аларның барысы да даими һәм күпләп китап укый дип булмый икән. Шуңа да китапханә хезмәткәрләре балаларны ныграк кызыксындыруда мәгълүмати коммуникацион технологиялар куллануны өстенлекле юнәлеш итеп куйган. Яшьләр, балалар яңа технологиялар белән бик яхшы таныш, шуңа күрә инде мин үзем дә моңа кадәр кулланмаган алымнарны өйрәнеп, балаларны китапханәгә тарту өстендә эшлим. Һәм инде балалар чынлап та менә ул төрле эзләү уеннары, КВН кебек ярышларны бик яраталар. Аннан соң инде караоке улар оештырабыз, ул китап уку буенча, аерым бер музыка астында без шушындый сәнгатьле сөйләү буенча шундый төрле уеннар оештырабыз. Балалар бер-берсен үзләре бәялиләр. Фәһимә Гыйльманова үзенчәлекле балаларга аерым кайгырту дип исемләнгән Россия күләм конкурста да катнашкан һәм Россия президенты грантына лаек булган. Үзенчәлекле балалар өчен китапханәдә уңайлыклар тудыру өчен куллана торган булам шушы грантны. Бу инде миңа бик кирәк, чөнки минем күрше авылда гына коррекция мәктәбе бар. Миңа ул балаларны да китапханәгә тарту өчен бу бик кирәкле грант. Һәм мин моңа бик нык сөендем. Семинар киңәшмәдә катнашучыларга балалар белән эшләү тәҗрибәсе күрсәтелде. Яңа технологияларның исемнәре ят, формалары күп төрле булса да, максат бер: яшь буынны китапка җәлеп итү, әдәбиятка мәхәббәт уяту. Китапханәчеләрнең эшчәнлеген тагын да активлаштыру, һөнәри осталыгын арттыру максатында эшлекле тәкъдимнәр дә ителде сөйләшүдә. Һәр китапханә монда килеп, айгамы бер тапкыр шушы район өниләренә, укучыларына монда үз өлкәннәргә мероприятие үткәрергә кирәк. Беренчедән сезгә бу контроль булачак. Һәм икенчедән сезгә профессиональ дәрәҗәдә үсү өчен бер этәргеч булачак. Инде үзәк китапханәдә узган чараларга авыл китапханәчеләрен дә тарту, алар көче белән район күләм чаралар үткәрү бурычы бу өлкәдәге белгечләргә аерым җаваплылык өсти. Әлфинур Даңманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.